Күптән түгел генә чыккан тоташтырып булмый альбомы, ул минем шәхси сольный альбомым. Бу альбомның бүтән җырларын мин үзем иҗат иттем дип әйтергә була. Ләкин барыбер ул без элек күтәргән темалар һәм элек язган музыка белән бик охшаш. Бары тик еллар үтә бара, аның формасы да әзрәк шомара һәм үзгәрә бара дип әйтергә була. Җырларның эчтәлегенә килгәндә, бу альбом күбрәк шәхси проблемаларны күтәрә. Ләкин шул ук вакытта иҗтимагый һәм милли темаларга кагылышлы җырлар да бар. Ягъни бер җыелма образ, бер лирик герой аша җәмгыятьнең зур катламы турында сүз алып барырга була. Һәм менә бу альбомда мин нәкъ шулай эшләдем. Без бу альбомны беренче чиратта интернет аша, үзебезнең сайтыбыз һәм популяр социаль челтәрләр аша таратабыз. Теләсәгез, аны yemi.music.ru сайтында табырга була. Һәм үзегезгә ошаган социаль челтәрләрдә шулай кылган була.